Сәлем дуслар, кадерле тамашачылар. Йолдызлык мизгилләре тапшыруы үз эшен башлый. Җәй, кояш һәм Кырым. Бу сүзләр созвездие йолдызлык катнашучылары өчен чын барлык. Тик быел дөньядагы хәлләр безнең планнарыбызга да нык үзгәрешләр кертте. Шуңа күрә бүгенге тапшыру тулысынча сезнең өчен, кадерле йолдызчыларыбыз. Кырымдагы булган иҗади сменаларны сагынучылар өчен һәм инде әлбәттә сезнең өчен дә, кадерле иҗат сөюче тамашачылар. Без эшебезне башлыйбыз. Biz Артекта, дөресрәге аның янәшәсендә. Чөнки балалар ялы белән бәйле булган шартларны, карарларны сез барыгыз да беләсез. Шуңа күрә без бүген Артекка керә алмадык. Тик Артекның Лазурный лагерь директоры Дмитрий Викторович Чип безнең белән бик теләп очрашты. Һәм без аның белән хәзер сөйләшәчәкбез. Исәнмез, Дмитрий Викторович. Без сезне күрүебезгә һичшиксез шатбыз һәм инде әлбәттә менә Кырымда булып сезне күрмичә килә алмадык. Һәм беренче сорауыбыз. Артек созвездие йолдызлык балаларының концерттың булмавы сизәләрме? Сагынасызмы сез Татарстанны, безнең балаларны? Нәрсә әйтә аласыз моның турында? 18 июль көнне безнең планнарда чираттагы матур, искиткеч зур концерт тора иде. Без зур Артек гаиләбез белән безнең яхшы дусларыбызны, созвездие йолдызлык балаларын, зурларын, иҗатта балаларны тәрбияләү эшләрендә күптәнге иптәшләребезне түземсезлек белән көттек. Кызганычка каршы 18 июль көнне без телефон аша гына аралаша алдык. Тик барыбер бу хәл яхшыга үзгәрер дип өметләнәбез һәм балалар Татарстан балалары Татарстан лагерьларыннан тыш урыннарда да ял итә алачагына. Артекка Кырым балалары гына түгел, бүтән төбәкләрдән дә ял итүчеләр килә алачагына ышанабыз. Һичшиксез без зур тату гаиләбез белән бергә җыелып, гаҗәеп матур концерт карап, иҗатка сокланып, бергәләп утырачакбыз. Ой, baby, бедная пилота, длинный чулок. Шла я через горы, косогоры, мухоморы, тротуары, тары, пары и болота, падая с ног. Без карты и без компаса тащусь я на лошадке, которая забыла кем все места на небосвод. Вышла погулять, бедная папилота. Очень мило. Это значит, надо прямо, а потом опять направо, а потом вперед до поворота. Все за
Uzak yıllar biz dost tutulup yaşayız, aralaşabız. Созвездие yıldızlık bilen Artek'ның dostlığı hoşan başlandı. Esingizde'mi? Күптән сүзен кем ничек аңлаганын мин белмим. Артек вожатыйларына һәрберсенә һәр вакыт 48 дип әйтәләр. Менә миңа 48. Менә минем өчен күптән ул бер 10 ел элек. Ә сез миңа хәзер телекраннар караган вакытта сезгә 10 яшь икән. Сезнең өчен 10 ел элек ул бик күптәнге хәл. Бу күптән дә түгел иде, тик шул кадәр вакыт узды. Менә шулай итеп күптән 2003 елда без сезнең белән танышу шатлыгын белдек. Сезнең белән бүгенге көндә инде зурайган, үскән кешеләр белән, бәлки хәзер сез үзегез дә инде созвездие йолдызлыктагы иҗат төркемнәре белән җитәкчелек итәсездер. Ә ул вакытта сез балалар идегез. Монда безнең җылы Кырым җиренә кунакка килдегез. Ул вакытта Сюзери Артек Аэрокосмос фестивале бара иде. Алар созвездие йолдызлык белән ахирәт дус фестивальләр. Бу халыкара дуслык иде. Украина һәм Россия, Татарстан Республикасы балалары арасында булган дуслык. 17 ел дәвамында бу дуслык зурая, ныгая бара һәм ул озын юл буйлап озакка сузылсын иде. Сез созвездие йолдызлык балалары Артек балаларына бүләк иткән гаҗәеп матур иҗатка, җылы эмоцияларга кагылып, күңеллеп яшәү мөмкинлеге гел булсын иде. Дуслык, дуслар, ул бик мөһим. Һәм инде менә тагын бер сорау туа. Артек белән созвездие йолдызлык арада булган дуслык. Сезнең өчен беренче чиракта нәрсә белән мөһим? Нәрсә ул? Дружба. Дуслык. Дружба не имеет Нәрсә ул дуслык? ценности, она Дуслыкның бәясе юк. цены, Тик ул бик кыйммәтле. не имеет ценности, не имеет цены. Иң мөһиме, дуслыкның мәгънәсе файда эзләүдә түгел. Чөнки дуслык ул ышанычта төзелә. Наша дружба, Созвездие йолдызлык белән безнең арада булган дуслык ул һәр вакыт иҗат балалар хакына. семья, детей. Самое главное, что Иң мөһиме, безнең өчен ул бүләк һәм шулай булып кала да. ребята, которые Кунаклар килү ул бит хуҗалар өчен бәйрәм. когда вдумывают, Менә созвездие йолдызлык та безнең барыбыз өчен ул созвездие для нас. зур бәйрәм.
не только на нем можно увидеть. Бүген телекраннарда, анда да гына түгел, төрле җырлау, биюләрне күреп була. Также очень, Созвездие йолдызлык алардан нәрсә белән аерылып тора? Бу бик мөһим. Ул сәнгать. Это в основном русская Татар, рус халкы сәнгате. культура татарского народа. Артыкка килгән дәүләтебезнең төрле якларыннан балалар аның белән таныша алалар. Аның матурлыгын, яктылыгын тоя алалар. Почувствовать, что она очень красивая. Һәм алар сәхнәдә күрә алган аерым иҗат үрнәкләре белән аралашу Образцами, которые они могут видеть на сцене. Оно пробуждает. эчтәге бердәмлек хисен уята. Что весь русский Бар Россия халкы безнең җәмгыятебез общество. бердәм. Я считаю, это очень Минемчә важно. бу балалар өчен, яшүсмерләр өчен, зурлар өчен дә бик мөһим. А ты синий мой, синий новые мои, синий новые ты новые нерешительные. Как бы не было бы синичком, не кожи воды, друга милого старушечку не божий воды. Приходила молода, становые ворота, выпускала сокола из правого рукава. На полетике соколик указывала, прилетите, соколик, высоко и далеко. Ах вы синий мой синий, весебюль. И высоко и далеко на родимую сторону, на родимой досторожной грозный батюшка живет. Он и грозит, сюда грозит, он не милостивый, не пускает молоду, поздно вечером одну. Я не слушала отца, слышала молодца, я зато его спросишь, что один сын у отца, что один сын у отца, уродился молодца. Зовут Ванюшкою, пила Ванюшкою. Ах вы синий мой синий, весебюль. Красных девушек манил, украшения им дарил, чай с медом угощал, пряниками завлекал. Мы кварталы девицы, самовару моему, пряниками дай победы, с пряниками на милу. На моей на бабарнике победы на ходу, дай победы на ходу и на собственном на виду. Ах вы синий мой синий, синий новые мои, синий новые мне новые нерешительные. Ах вы синий мой синий, разрешите поплясать, разрешите снова. Тинарина, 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 тинара, тинарина, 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 тинара. Тинарина, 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 тинара, тинарина, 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 тинара. Тары, бары, тары, растобары. Тинарина, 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 тинара, тинарина, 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 тинара. Эй! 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 Ах ты синий мой, синий, синий новые мои, синий новые, где новые нерешительные. Ах ты синий мой, синий, синий новые мои, синий новые, где новые нерешительные. Гадәти булган сорау һәрбер тапшыруыбызның геройларына без аны бирәбез. Ул созвездие йолдызлык хәрәкәте белән, созвездие йолдызлык фестивале белән бәйле булган иң якты мизгел. Сезнең өчен ул нинди? Я думаю, что Ялган итеп әйтмим, һәрбер концерт ул зур вакыйга, якты бәйрәм. это яркое. Тик шулай да аерым мәҗлесләр дә бар. Йолдызлык балалары, режиссерлар төркеме катнашкан эшләр, мәсәлән, Артыкның 90 еллыгы. Һәм безнең иҗат дусларыбыз күңелен һәм иҗат белемнәрен биреп,
номерларны зур юбилей сәхнәсендә куюда ярдәм күрсәттеләр. И свой талант. Йолдызчыклар бик матур чыгыш ясадылар. Ә аларның җитәкчеләре, педагоглары сокланып, горурланып, әлбәттә борчылып карап утырдылар. Гордились их учителя и педагоги, наблюдая это из зрительного зала. И, конечно же, переживая. Айрым рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук барлык битараф булмаган төркем команда вәкилләренә. Чөнки 2020 елның авыр вакытларында бөтен шикләмәләр, самоизоляция вакытында без яшь дусларыбыздан сәламнәр кабул иттек. Искиткеч видеороликта йолдызлык балалары Артек балаларын 95 еллык юбилей белән кутладылар. Безнең балалар аны онлайн мәйданда күрә алдылар. Шуның өчен балалар, зурлар алдында без баш иябез. Зур рәхмәт. Знаешь ли ты, помнишь ли ты, что на свете самое главное, послушай меня, я расскажу, мне кажется, я это знаю. Главное — это солнце высокой степи, бескрайней степи былины, осенью поздней над тонкой сокою, утро дождливое, песнь журавлиная. Главное — гроздья рябин над проселками и голоса пароходные над Енисеем и Волгою. Главное — это зимы морозные, снег ослепительный, тройка летящая. Главное — это воздух березовый и родники у тропинок шурчащие. Запахи хвойных лесов смолянистые, запахи хлеба горячего, свежего сена душистого. Помнишь ли ты, что на свете самое главное, послушай меня, я расскажу, мне кажется, я это знаю. Главное — небо ясное, чистое, звезды ночные на землю упавшие, звезды железные над обелисками, дети за теплым дождем помешавшие. Главное — жизнь, когда не кончается, все то, что нами задумано, рано или поздно сбывается. Главное — это юность тревожная, годы минувшие и настоящие. Главное — это эхо таежное, гул самолетов и рельсы звенящие. Главное — удаль веселая русская. Главное — песня хорошая, пусть даже песня и грустная. Знаешь ли ты, помнишь ли ты, что на свете самое главное, послушай меня, я расскажу, мне кажется, я это знаю. То, что есть на свете, страна моя, это самое главное, самое главное, самое главное. Дмитрий Викторович, без білеміз, Артек быйыл 95 еллыгын уздыра без чын күңелдән һәрбер йолдызчык исеменнән, һәрбер Татарстанда яшәүче йолдызчыкның, монда булган йолдызчыкның исеменнән, Алла билсә монда киләчәк йолдызчык исеменнән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде әлбәттә безгә дә быйыл 20 ел һәм телеэкраннар каршында утырган йолдызчыклар һәм тамашачылар Артек исеменнән котлау сүзләрен ишетсә, бик бәхетле булыр иде дип ышанам. Шуңа күрә безнең йолдызчыкларыбызны да 20 еллык белән 20 еллык юбилей белән котласагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Где же у нас сегодня одни из самых лучших уровней образования? Бүгенге көндә урта белем бирү мәктәпләренең иң югары дәрәҗәлесе кайда? Мәскәүдә.
дәүләт башкаласында. Илебезнең төньяк мәдәни башкаласы Санкт-Петербургта һәм әлбәттә Татарстан Республикасында. Ул бүген алдынгы рәтләрдә. Ул мәгариф өлкәсендә генә алдынгылар арасында түгел, иҗади яшьләр белән эшләүдә, аларны тәрбияләүдә алда бара. Бик зур хәрәкәт, созвездие йолдызлык. Ул зур фестиваль. Һәм 20 ел ул башы гына. Әлбәттә, бик күп эшләнгән бу еллар эчендә. Менә безгә 95. Ләкин миңа кайчак без сездән күпкә азрак эшләдек дип тоела. Мин шәхсән үземнән, коллегалар исеменнән фестивальнең чәчәк атуын телим. Идеялар фонтан кебек ташып торсыннар. Яңа гына иҗат юлына басучылар һәм күптән фестиваль хәрәкәте белән баручыларга үзләрен катнашучылар итеп кенә сизмәсеннәр, бер гаилә итеп тоюларын телим. Сез хәзер дә шундый гаилә булып яшисез. Гаиләгез киңәйсен, ныгайсын. Иҗади уңышлар һәм дөнья күләмендә танылу, созвездие йолдызлыкның күренеш буларак танылуын фестиваль итеп кенә түгел, мәдәният күренеше буларак танылуын телим. Дуслар, 20 еллык юбилей белән сезне. Движения очень простые. Повторяйте за нами. Готовьтесь, сейчас будет поворот. Лучше счастья в мире нету, это ясно всем вокруг. Столько музыки и света, ты мой друг и я твой друг. Здесь таланты состязаться не устанут никогда. Море песен, море танцев, смех и радость навсегда. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Яздарчайдай кызга кышта, кайдагына ертекте. Яраткан фестиваль яши, һәрчак безнең йөрәктә. Яңгырап торсын җырыбыз, бардыр яңа бәйгә. Бу сәхнәдә шушы залда, безнең белән мәңгегә. Нурлар сибеп тора, кояш йолдызлы. Биреп безгә шатлык, хыял канаты. Өмет йолдызлы, дуслык йолдызлы. Безнең йолдызлыкта яши ярату. Фестиваля лучше нету, это ясно всем вокруг. Столько радости и света, ты мой друг и я твой друг. Смех и музыка и солнце, мы навек теперь друзья. Ярко в небе светят звезды, это ты, а это я. Созвездие солнца, созвездие света, созвездие встречи и доброй мечты. Созвездие дружбы, созвездие веры, созвездие мира, тепла и любви. Менә шулай итеп, дуслар, без сезнең белән 30 минут эчендә Кырымда, Артекта булып та кайттык. Әлбәттә, без бу сменаларны, без бу кояшны, без бу диңгезне сагынабыз. Тик шулай да без ышанабыз. Бераз вакыт үткәч, дөньядагы хәлләр тынычлангач, безнең иҗади, сәләтле балалар янәдән бу кояшны, бу диңгезне күрәчәкләр. Әлегә без сезнең белән саубулашабыз. Исән-имин булыгыз. Очрашканга кадәр.